Selam dostlar. Mine snowboardta шуып biz bugün qışны ызатырга булдык. Күрүп турасыз, урамда кар күннән көн киймей. Салкын кышлар инде артта калды. Минем янымда бүген Динар Хөснетдинов, шаллы егете. Әмма бүгенге көндә Әлмәт Татар дәүләт драма театры артисты. Хәтерләсәгез, кичкенә вакытта Динар безнең шаллы телерадио компаниясендә Кояшлы юллар тапшыруын алып барган иде. Әйме Динар? Дөрестән дә миңа да бер 10-12 яшь булгандыр. Ул бәлки менә сәнгать тормышының беренче адымнарыдыр. Мин Казанга театр училищесына инде үз акылым белән үзем киттем. Имтиханнар биреп театр училищесына укырга кирдем. 4 ел укыгач, бүгенге көндә менә инде 3нче ел Әлмәт шәһәрендә, Әлмәт театрында хезмәт итәм. Авыр булса да шундый сорауны бирәм. Әбиең һәм абыең белән генә үскәнсең. Менә моның сәбәбе нәрсәдә? Тормыш булгач төрле хәлләр була. Була шатлыклы минутлар, мин һәр вакыт әйтәм, була ниндидер авыр мизгелләр кичерергә туры килә, ләкин нәрсә генә булуына карамастан тырышырга кирәк. 95 елда миңа 5 яшь булганда әти китте, аерылып китте бездән. Без калдык, мин, абый, әни һәм әби. Яшүсмер чакта иң авырып, әнибез китеп барды. Һәм инде ул чыннан да бик зур, авыр Дөньялыктан китте. Әйе, дөньялыктан китте, авырап. Һәм мин шунда уйлап куйдым. Әни һәр вакыт әйтә торган иде. Мин үзем теге артистка була алмадым, ләкин һәр вакыт сәнгатькә гышкым зур иде. Сәхнәдә уйнавым, шул иҗатка кирип китү әнинең шулай ук бер васияте булып торады ул күңелемдә. Минем иң зур терәк, иң зур бүгенге көндә ул бер туган абыем, әбием, туганнарым. Шуңа күрә мин һәр вакыт зур теләк белән Чаллыга кайтам, туган өемә, туган нигеземә. Алдагы сюжетыбыз герой да Динар, синең кебек тырыш, сабыр һәм максатына ирешә торган кеше. Безнең көз аенда Чаллы телерадио компаниясе безнең җырчы дигән проект тәкъдим иткән иде. Бу бәйгедә безнең 140 кеше катнашты. Шуларның 23-е финалга үтте. Шулар арасыннан иң күп тавыш белән Алена Евграфова дигән бик тә шибәр акыллы кызыбыз җиңеп чыкты. Чаллы телерадио компаниясе Аленаны Парижга юллама белән бүләкләде. Әле күптән түгел генә ул ял итеп кайтты. Şir şara biraz eklen eylen Yazığı kuyaş sinede aşıkıma Vakıtlarını tezegen lise Gile şuşa Mehabetim Алена, безнең җырчы проектында финалда җырлаганда синең тавышың ничектер үзенчәлеклерәк, матуррак тоелды миңа калса. Һәм Зәйнәп Фәрхетдинова да әйтеп үтте, син сәхнә кешесе дип. Нишләптер менә иң соңыннан без бит инде концертлар залында синең җырлавыңны тыңладык, шулай ук анда тавышың синең башкачарак чыкты. Каушау булдымы ул синең, нәрсә булды икән? Әлбәттә каушатты инде, чөнки финалда әле анда менә русчалап әйткәндә публикада әле шул хәтле зур түгел иде. Менә инде Сара Садыкова залында анда бит күпме халык дип әйтсәк тә инде анда барлык туганнар, әти-әни алдында ул чыгыш ясауда ул бик нык каушатты. Мин үземдә моны сиздем инде, калтыраганнарны да. Шулай да мин үземне тиешле дәрәҗәдә тоттым дип уйлыйм. Бу проектка килгәндә мин телевизордан ишеттем. Һәм уйлап калдым инде. Бәлки миңа да үземне сынап караргадыр дип. Мин бик озак уйладым, дөресен генә әйткәндә, шулай итеп әкренләп финалга да якынлашканны сизмичә калдым. Барсы да бик матур җырлый, миңа бик ошады. Мин шок каттым шул хәтле менә. Шундый матур тавышлы апалар, абыйлар бар икән дип менә. Аллага шөкер, үтеп чыктык, җиңеп чыктык. Шуңа мин бик шат. Күпме кешеләр белән таныштыгыз, сез әйме аралаштыгыз, дуслаштыгыз. Шулай күпме теге хис кичерешләр бит инде. Менә
Концерт тәмамланганнан соң сине менә шул сәхнә артына чыгып килеп утырганыңны күрдем мин синең. Килеп утырдың да туфлиләреңне инде салып куйдың, тизрәк ашыктың. Мин инде теге борчылып куйдым, нәрсә булды дип. Бәлки каушау да булгандыр инде, синең дип уйлыйм бит инде үземчә. Әмма ләкин сәбәп башка да булган икән. Менә шушы турыда тагын тулырак сөйләле, авыр булса да. Бу гала концертта чыгыш ясау минем өчен бик зур адым. Бу горурлык минем өчен. Мин тагын шундый зур югары адымга мендем кебек инде үзем өчен. Ләкин һәрбер нәрсәнең үз авырлыгы, үз рәхәте дә бар дип әйтәбез инде. Менә август аенда минем позвоночникка операция ясадылар. Һәм шул сәбәпле миңа бик авыр булды инде. Мин даже хәтта кастингка килгәндә дә әле менә шундый зур сәхнәгә менермен дип бер дә уйламаган. Шуңа күрә үземне сынап карарга булдым. Нәрсәсе авыр булды, шул миңа бит инде дулкынланганда да ул инде менә авырттыра барыбер. Үкшә кию инде миңа әле ярамый, хәзер дә ярамый, ләкин мин үземне кулга алып, шул хәтле турларны үтеп инде үземә максат куйдым. Булдырырга, Алла бирсә дип. Шуңа күрә ул җырлаганда мин ул авыртуны сизмәдем дә. Менә инде сез әйтмешле, чыккач, менә шунда гына мин үзе менә утыргач, мин үзе тизрәк туфлиләремне салып, менә шунда гына сиздем үземнең авыртканны. Уже мин өйгә кайткач, хәтта уже постельдә гына калдым. Нәрсәдән килеп чыкты синең? Мин бәләкәй чакта инде, самый шундай шустрый чак бит инде, абыйларым белән безнең менә авылда инде ул Пермь өлкәсендә безнең ничек менә мунча түбәсе, туалет түбәсе шулай нишләптер сикереп йөргән бездер инде. Һәм мин үземне яраткан песине күргәнмен шунда аста йөргәнне инде. Мин теге крышаның бу ягыннан сикермәдем инде, крыша булмаган җирдән сикереп шулай итеп килеп төшкәнмен инде. Менә шул җир белән как раз ул чакта инде миңа ничә яшь, 3-4 яшь булгандыр инде, 4-5 где-то менә шулай. Һәм мин даже сизмәдем, менә хәзердә мин искә төшерәм, мин авыртканымны да белмим. Син больницаларда юк ятмадым. Миңа даже әти-әним әйтә, синең бер җирең авыртмады, син җыламадың да, может шок булгандыр. Башта, конечно, җылап алдың да инде егылгач. Аннары видимо, ничектер шулай үтеп киткән. Тикшертүдә булмады инде. Анда авыртмагач кая тикшертәсең инде. Шулай итеп онытылды бу. Хәзер генә менә Казанда укыганда инде ярый укып бетердем, Аллага шөкер. Кайда укыдың? Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында, этнокультура факультетында инде фольклор белән бәйле. Шуны укып бетереп, Аллага шөкер укып бетердем, кызыл дипломга. Нары снимоклар ясаткач, смещение диде инде синең бик каты. Башта массажларга йөрдем мин, мануальный терапияларга, ләкин миңа ул осложнение бирде. Шуңа күрә без шундый нигә килдек инде, ясатырга дип. Анда минем менә тимерләр куйдылар инде, ул гомерлеккә алынмый, шуруплар, шунысы кызганыч дип әйтимме инде, Аллага тапшырдык дип кенә әйтәсе кала. Менә плющинкага куйган кебек, менә миңа да позвоночникның ян якларын тоттырып инде теге күчмәсен өчен менә мондай озынлыкта инде минем ясаган шрам дип әйтәбез инде калганны. Шуның ян якларыннан шуруплар тоташтырып тора, чтоб менә позвоночник күчмәсен өчен. Шуңа күрә миңа җәберләргә дә ярамый, иелүне вообще әйтмим инде, артка мин бер кайчан да иелә алмаячакмын. Менә шуңа Алла берсә әкренләп үз рәтемә керермен дип ышанып калам инде. Соңгы арада бит өйдә генә утырасың, хәзер бер нәрсә белән дә шөгыльләнмисең. Ләкин шөгыльләнмисең дип инде алай дип әйтә алмыйм, менә күреп торам, синең хәтта шундай бәйләм эше белән шөгыльләнәсең икән, бик кичкенә матур аяк киемнәр дә күрәм мин. Әле менә монда бик матур аяк киемнәр таптым. Бу өйдә киеп йөрергә дип. Синең башмактыр инде бу. Менә бәйләү эше белән мин инде балачактан хыялланган идем менә өйрәнергә. Мин менә бәләкәй чактан үземне хәтерлим, шунда энерджайзер инде менә миңа энергияны каядыр куярга кирәк. Шуңа күрә мин бөтен кружокларга җөрдем мәктәптә. Менә бәйләү генә юк иде, чигүеме, мягкая игрушка тегүме.
бисероплетение, бөтенесенә жүрдем инде, рәсемгә хәтта жүрдем инде, җырны әйтмим дә. Безнең җырчы проектында җиңеп чыккач, сиңа Парижга юллама бирделәр. Моның нәтиҗәсе ничек булып бетте икән, беләсе килә? Әлбәттә, бу нык шатлык, сөенеч иде инде. Менә Франция бит инде, ул барыбер Париж, аның турында мечтать только дип әйтәбез инде. Чит илләргә чыкканың бар идеме? Чит илләргә чыккан юк иде. Менә шул укулар сәбәпле инде минем гел бесперерывны шундый не булгач, тормыш, уку, җә бер кайда җырлыйсың, җә нәрсә. Шулай итеп, мин менә үземнең авыртуым сәбәпле мин врачка да инде шалтыраттым. Ул миннән сорады. Все-таки Париж, анда шәһәр, анда хәзер җылы да түгел, сиңа анда теге үз киемен киеп, сиңа авыр булачак йөрергә, сиңа лучше теге җылы якларга барырга дип әйтте инде ул миңа. Үзеңә дә теге кояш җылысыннан рәхәтрәк булыр дип, шулай дип уйладык та без. Бик озак уйладым инде, Париж дигәч бик барасы килгән иде бит инде, хыял бит инде ул барыбер. Шуңа күрә без бу путевканы инде Чаллытова бүләк иткән Таиландка алыштырдык. Таиланд һәм мин моңа бер дә үкенмим. Менә 2 атна ял итеп, тән рәхәте инде ул, менә күз рәхәте. Андый матурлыкны күргән юк иде әле менә. Син хәзер укып бетергән һөнәрең буенча белгеч. Шулай ук безнең җырчы проектының җиңүчесе. Менә шу музыка өлкәсен алга таба ничек дәвам итәргә уйлыйсың? Ниндидер тагын максатларың бармы? Бу җыр минем белән менә гомерлеккә дип әйтәсе килә. Шуңа күрә тырышкан хәтле үземне әлбәттә минем сәхнәдә дә күрәсе килә инде. Тагын мин үземне организатор кебек менә хис итәм. Мондый проектлар кирәк. Менә минем кебек хыяллана торган кешеләр күп бит ул. Менә Чаллы өчен бу бик зур менә бүләк дип уйлыйм мин. Менә Чаллы кешеләре өчен рәхмәт мондый проект килеп чыгуга. Менә бит шуа белмим дигән бик тиз өйрәндем. Үзең күптән шуасыңмы, Динар? Күптән түгел, бу минем уйламча бу спорт бит әле гомумән модага күптән түгел генә кирде. Без яшь буларак теге мода белән бер адымда атларга тырышабыз. Шуңа күрә ничә шума 2 ел булгандыр инде. Менә син яшь артист бит инде, актер әйме? Авырмы артист булуы, Динар, яшь кешегә? Нинди рольләрең бар? Һәрбер эшнең үз авырлыгы бар инде аның. Артист булу авырлык яшьме, яшькә карамыйдыр ул. Минем уйлавымча. Кеше бит теге тамашачы безнең эшләгән нәтиҗәне генә күрә. Ул теге минем туганнар беркайчан да минем профессияны аңламый. Чөнки минем гаиләдә туганнар арасында гомумән иҗат белән бәйле кеше юк. Шуңа күрә нәрсә инде ул чыктың сәхнәгә, шигырь сөйләдең, яисә җырладың. Аның дөресен генә әйткәндә иң авыр эше шул тамашачы күрмәгән эш инде. Ул көне-төне репетициялар, ләкин авыр дигән сүз ул теге кызык түгел дигән сүз түгел. Чөнки эшемне мин бик яратам, кызык, яраткан эш җиңелләрдән булырга тиеш түгелдер ул. Инде рольләргә килгәндә, Аллага шөкер, күз тимәсен, рольләребез бар. Артист кешегә бит инде ул менә иң кирәкле теге кешегә һава кирәк кебек, артистка да роль кирәк инде. Шуңа күрә рольләрем һәрбер спектакльдә диярлек бар. Еш кына сырлар, абый сырый, иң яраткан ролең нинди? Әйтеп булмый аны. Әгәр дә мин теге бер генә роль булса, мин әйтермен, менә бу рольне яратам. Һәрбер чыгарган образың, һәрбер чыгарган роль ул бит теге үзеңнең менә балаларың, кулыңдагы бармакларың кебек. Айырып булмый. Һәрберсе аның хезмәт, һәрберсенә ниндидер көч, тир түгелгән. Шуңа күрә бар ниндидер уңышлы рольләр, бар кайсыдыр рольләр өстендә эшләргә кирәк дип уйлаган рольләр дә бар. Каласыңмы соң эшләгән эшеңнән? Әллә нәрсәдер эшләп бетермәдем бит дип тагын уйланасыңмы? Минем уйлавымча, кеше беркайчан да үз эшеннән 100% канәгать калырга тиеш түгел. Мин дә шул фикердә. Кешенең үсеше туктый. Ниндидер югарыга омтылыш булырга тиеш кешедә. Шуңа күрә канәгать булып булмый. Бүтән эшнең кайдыр җирендә җитешсезлек яклары бардыр инде. Үземнең дә шулай. Шуңа күрә тырышам, ул ниндидер кимчелекләрне юк итәргә. Инде сугыш булды монда. Хәер,
Әйтмәстә, йокысыз йокы, моны хәтта йокы диеп булмый. Мәхәббәтнең мин шундый диям. Ләкин тоймыйм аның куаныч. Ни? Көлмисеңме ни? Шак еламый түзәм. Тик әйт, күзең төшкән яркы. Ай, һәм кояш көнләшүлек кыз. Кичкене чакта су буенда балчыктан әйберләр ясап уйнаганың булдымы синең? Булды. Күп ясый идеңме? Күп түгендә су буена төшкән сайын Су буена төшкән сайын. Ә менә хәзер кыш көне дә ясап була икән балчыктан әйберләр. Син Кыш шуны көне? күз алдына китерәсеңме, әйе? белми. Ләкин балчыгы кибеттән алынган. Япониядә хәзер шундый балчыклар ясыйлар икән. Алардан менә кибеттән сатып алып, төрле бик тә матур чәчәкләр, төрле әйберләр ясарга мөмкин икән. Менә замана нинди, әйме? Ничек алга китеш. Два года назад я увидела в интернете рубрику по лепке именно таких цветов. Меня заинтересовало. Алена 2 ел элек полимер балчыктан әвәлә буенча Казанда белем ала. Үзенең хәзер бу юнәлеш буенча укытырга хокукы бар. Заколкалар, туй букетлары, интерьер өчен композициялар ясый. Бу эшләр төсләрен югалтмыйча 30 елга кадәр саклана ала икән. Бары тик өсләрендәге тузанны йомшак щетка ярдәмендә сыпырып алырга кирәк. Ләкин заколкалар суга ләксә, җибеп төшә, чөнки бу балчык 80% судан һәм 20% табигый җипселләрдән тора. Сегодня я вам предлагаю сделать заколочки. Бүген без гардения чәчәгеннән заколка ясыйбыз. Аның өчен ак полимер балчык кирәк. Ул эластик халәттә кибеттә сатыла. Зефир кебек йомшак. Чәчәк өчен 18 түгәрәк әвәлибез. 6сын зуррак итәргә кирәк. Балаларга бары тик 8 яшьтән генә рөхсәт ителә. Һавада кибә, шуның өчен дымлы салфеткалар белән каплап эшлибез. Түгәрәкләрдән тамчы ясап, сытабыз һәм уемтык ясап, баш бармак белән сыпырып төшерәбез. Яфрагыбыз әзер. Кичкенәләрен беркеткәннән соң, кире якка каратып иреләрен тизә башлыйбыз. Отрываем ненужную глину и сажаем его на наше гнездышко, где он будет сохнуть 24 часа. Мондый чәчәк үй температурасында 24 сәгать кибәргә тиеш. Кипкәч, ул бик җиңел. Яшел төсләрне әвәләп, яфрак ясыйбыз. Шушы эшләрне тимер заколкага махсус клей белән беркетәбез. Мондый эшне түшкә яисә чәчкә кадарга мөмкин. Күңелдә яз кәефе. Шиндерстен дә бик күңелле булды. Дөресен генә әйткәндә, шалдан да күптән булганы юк. Һәм инде сноубордта шуырга гомумән вакыт тими. Менә кышны бүген шушының белән ябабыз, Динар. Мин дә чыкмыйм бүтән. Чөнки күрәсең, кар көннән көн эри. Сиңа инде сәхнәләрдә тагын да уңышлар телим. Әле без сине бик күп тапкырлар, шундый яңа рольләр белән күрербез һәм сөенеп утырырбыз дип ышанып калам, Динар. Амин, шулай. Бик зур рәхмәт. Шушының белән бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Тагын берне генә шуып төшәбез дә саулашабыз.